Бу Рамазан ае шуның белән кадерле, бөтен кешелек дөньясына бу айда менә Коръән иңде диләр, безгә конституция бирелде, менә яшәү кагыйдәләре бирелде. Менә бу ач тору ае гына түгел, игелек эшләү ае гына түгел, бу әз генә фикерләү ае да. Без ни өчен килдек бу дөньяга, ни өчен яшибез, ничек яшибез? Менә әз генә фикерләргә кирәк. Кешенең кай төшендә нагрузка күп була, фикере шунда була, ди. Безнең бүтән вакытта бит инде корсак тулган була. Бөтен фикер корсак тирәсендә. Менә Рамазан аенда ул бушап торгачыннан әз генә югарырак әйберләр турында да уйларга кирәк безгә. Менә Аллаһы Тәгалә җирләрне, күкләрне безнең өчен яратты, кагыйдәсе итеп Коръәнне бирде. Намаз уку, ураза тоту, зәкят, хаҗ, Бездә гүзәл холыкны булдыру өчен бирелгән механизм гына максат түгел. Соңгы результат булып әле күркәм әхлак тора, матурлык тора. Менә красота спасет мир дигән сүз бар бит. Аллаһ җәмилән юхиббул җәмилә, Аллаһ гүзәл гүзәллекне сөя. Без һәркайсыбыз менә шушы җиребез, тормышыбыз матур булсын диеп, матурлык тудырыр өчен Үзебезнең дә әхлагыбыз матур булсын дип тырышырга тиеш. Менә бу шуңа алып бара торган ай, шуңа өйрәтә торган ай. Чөнки менә без бүтән вакытта нәфес артыннан куабыз. Менә бу айда без нәфесне җиңәргә тиеш. Ураза безгә нәфесне җиңәр өчен бирелгән механизм булып тора. Авыз ачуны ашыктырыгыз дигән сүз авыз азан әйткәндә ашагыз дигән сүз түгел ул. Хәнәфи мәзһәбендә азан белән намаз бер хөкемдә. Намаз вакытында кем ашый? Ул менә ахшам намазының уразада азаны да кыска иттерергә тиеш, сузылмыйча. Кыска сүрәләр белән кызу гына ахшам да укылырга тиеш. Һәм аннан соң тәсбих тә тартылмый, ашауны ишетмәс өчен. Сузмас өчен, вакытында ашар өчен. Ә без азан әйтеп бетергәч, дога кылып, аннары гына авыз ачарга тиеш. Чөнки азан Хәнәфи мәзһәбендә намаз белән бер хөкемдә. Намаз вакытында ашамыйбыз бит. Бу авыз ачуны ашыктырыгыз дигән сүз, әнә теге теләсә нәрсә сөйләп, озын сүрәләр укып, кешенең ашавын кичектермәгез дигән сүз ул. Менә монда ялт итеп аккуратный куелган бит. Менә шуңа Теге бу әйберне дә онытмаска кирәк. Менә бу Рамазан ае безгә киләчәккә матур яшәү турында планнар корырга, матур итеп фикерләргә, матурлыкны тудырырга тырышырга ярдәм итсә иде. Аллаһ Тәгалә безнең шушы гыйбадәтләребездән риза булса иде һәм һәркайсыбыз Йә әййәтүһән нәфсел мотмаиннәһ ирҗигый раббики радиятән мәрдия фәдхули фи гыйбади вә дхули җәннәти дигән аятьне ишетерлек иттереп, гомерләребезне үткәрергә насыйп кылса иде. Вәссәламү галәйкүм вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ.